интересов в Туалетском? И Ладно, мне. В общем. Hürmetli tamaşaçımız, kontsert vaqtında kısa telefonlarınızı söndürüp, yoki tavuşsuz rejimga qo'ysangiz, qolgan tamaşaçılarga ham artistlarga zo'r ehtirom ko'rsatarsiz. Sizga bugungi tamashadan lazzat olib, ko'ngilli yod etishingizni tilaymiz. Rahmat. ага. Да. Волейбола? Ага, ладно. Давай.
тамашачылар, килгән кунаклар. Бүген Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе сезнең игътибарыгызга республика байлыгы дип исемләнгән өр-яңа концерт программасын тәкъдим итә. Чыннан да, бай һәм гаҗәеп күп кырлы безнең Татарстаныбыз. Изге Идел һәм Шулман буйларының чиксез кырлары, әкиятле урманнары, уңдырышлы бай туфрагы борынгы заманнардан ук төрле халыкларны үзенә җәлеп иткән. Республикабыз үзенең милләт төрлелеге белән дә башкалардан аерылып тора. Бүген исә 100дән артык милләт вәкилләре үзара тату гомер кичерәләр. Масленица, Каравон, Нәврүз, Питрау, Удмурт, Марый, Чуаш халыкларының бәйрәмнәре ватандашлар тарафыннан яратып үткәрелә. Татар халкының йөзеп кашы булган Сабантуй инде күптәннән халыкара чарага әйләнде. Белгәнегезчә, 2023 ел Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов карары нигезендә республикабызда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы булып билгеләнде. Күрәм, концертка төрле яшьтәге тамашачылар килгәннәр. Эстрада йолдызларыннан кемнәрне беләсез дип сорасам, сез инде миңа 100дән артык исем әйтеп бирерсез. Ә менә безнең татар профессиональ композиторлардан кемнәрне беләсез? Белмисезме, я әйтергә ялып торасызмы? Әйдәгез, бергә искә төшерик. Ул инде әлбәттә Сәлих Сәйдәшев, Александр Ключерев, Мансур Музафаров, Рөстәм Яхин, Сара Садыкова, Мәҗип Җиһанов, Алмаз Монасыйпов, Фәрит Яруллин халкыбызның алтын музыкаль мирасына үз өлешләрен кертүчеләр. Татар җыры, татарның үзенә генә хас моңы, ул да республикабызның зур байлыгы. Без ул байлыкны саклап, җырларны киләсе буыннарга ишеттерергә телибез. Концертыбызны Сәлих Сәйдәшевнең Карим Чинчурин сүзләренә язылган «Кандыр буенда» дип исемләнгән драмасыннан «Без кабызган утлар» дигән җыры дәвам итә. Сәхнәдә Татар моңы халыкара конкурсының беренче премия лауреаты Алмаз Сәйдәшев. Yanına
Ой, Рустем Яхин Да не, нормально, не мешай. Алмаз Хусейнов. Профессиональ татар музыкасына нигез салучы шәхесләрнең берсе Александр Ключерев. Сәләтле композитор музыкаль фольклор белән нык кызыксына. Шунлыктан аның әсәрләре рус, татар, башкорт, марин милли көйләренә нигезләнә. Композитор оркестр өчен язылган әсәрләре Галия Бану, башкирские танцы, Салават, Урал, татарская сюита, халык җырларына таянып, үзенчәлекле аханы белән татар симфоник музыкасында аерым урын алып торалар. Ул татар халык иҗаты мирасын туплап һәм саклап, ике татар халык җырлары җыентыгы чыгаруга үзеннән гаять зур көч куйган. Татар дәүләт җыр һәм бию ансамбле белән нык элемтәдә эшләп, әлеге көндә коллективның бизәге булып торган музыкаль композициялар иҗат иткән. 30-нчы елларда ул музыка фольклоры кабинеты мөдире. 40-50-нчы елларда безнең татар дәүләт филармониясының сәнгать җитәкчесе булып эшли. Алай гына да түгел, Александр Ключерев җыр жанрының чын остасы. Композитор үзенең киң матурлыгы, музыкаль гармониясе, якты лирикасы белән башкалардан аерылып тора. Идел дулкыннары. Александр Ключерев ки Мәхмүд Хөсәен сүзләре. Башкара Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе солисты, халыкара конкурслар лауреаты Миләүшә Миннушина. Рояльдә Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре Илья Бажин. Thank you.
халыкара конкурслар лауреаты Алиса Манина. Келесі жыры Рүстәм Яхин күйі «Яз шәшәгін үзмә минем өчен». Yaşa
туган юктан. Бала шақтан ере килгән моңа. Тыңғы бирми миңа, берәр шиге булыр мамына. Йөрәгемдә йөри ул моң ничә еллар. Кимеми, ул һәр вакыт үзем белән яңалыткан килмени. Ирендем инде шул моңга, ул һәр чак кирәк кебек. Кирәк ул миңа жан кебек, кирәк ул йөрәк кебек. Роберт Меннел'in сүзләре. Мәгълүм ки, күп кенә тыңлаучылар татар җырларының милли үзенчәлеген, моңын билгеләп үтә. Бу сүзне башка телләргә тәрҗемә итү мөмкин түгел. Чөнки татар җырына гына хас бу уникаль рух, лирика һәм йөрәкләргә үтеп керү сәләте бөтен башкаручыга да буйсынмый. 2008 елда татар моңы дип исемләнгән халыкара телевизион яшь башкаручылар конкурсы башланып китте. Конкурсның максаты татар халык җырларын һәм татар композиторларның әсәрләрен пропагандалау, яшьләрнең игътибарын милли мәдәни кыйбатләргә җәлеп итү, талантлы яшь башкаручыларны ачыклау һәм аларга ярдәм итү. 2019 елда Рөстәм Нургали улы Миңнеханов тәкъдиме белән әлеге бәйгегә Илһам Шакиров исеме бирелде. Аның башкаруындагы бихисап халык җырлары, романслар бүгенге көнгә кадәр эталон булып санала. Шунсы сөендерә, Илһам абый эшен дәвам итүче талантлы яшьләребез бүген дә бар. Каршы алыгыз, Татар моңы халыкара конкурсының беренче премиясе лауреаты, Татарстанның атказанган артисты Илгиз Зәкиев. Hörmətli җырлык сөючебезләр, Идел буе аеннары сезнең өчен.
Рахмет. Базар doğru. Biraz içelim. O şeyinden gider. O kış bilgenler öder kişi öder. Hayalımın senin gözün. Yaşanan yaralar yarattım iken şurada uylayayım bir güzel. Şeşlerinde uyuray, akşamlar zaman gidemeyen resmen diken basılırlar. Bir aşklarım sinan gelir. Kızlar şeşer bana Diğerden gelir ana Vahşi göller Akın edemler Yanlarına gider parçalar Vahşi göller Akın edemler Yanlarına gider parçalar. Ilgiz Zakiyev. Sahnada Abdullah Tutar ismidagi Tatar davlat filarmoniyasi solisti, xalqaro konkurslar laureati Alina Hisniddinova. Kor yağar tamam, kutular
Сәлих Сәйдәшев гаиләдә 10-нчы бала булып туа. Кызганычка каршы, аның әтисе улы туганчы ук дөньядан китеп бара. Һәм булачак композиторны 11 яшьтән апасының тормыш иптәше Шиһаб Әхмәров тәрбияләп үстерә. Мөгаллим һәм журналист Әхмәров гаиләсендә еш кына музыкаль әдәби кичәләр үткәрелә. Аларда озакламый кечкенә Сәлих тә катнаша башлый. Башта ул гармунда уйный, соңрак өйдә рояль барлыкка килә. Мәгълүм ки, кечкенә музыкантның уйнаганын тыңларга Габдулла Тукай да кунакка килә торган була. Композитор Сәлих Сәйдәшевнең иң танылган әсәре кайсы дип сорасалар, күпләр Кызыл армия маршын атарлар. Әмма Сәлих Сәйдәшев беренче чиратта татар классик музыкасына нигез салучы, театрда яңа музыкаль драма жанрын иҗат итүче шәхес. Аның 1926 елда Кәрим Тинчурин белән берлектә язылган Зәңгәр шәл музыкаль драмасы Галиәскәр Камал исемендәге Дәүләт Академия театрының һәр сезонын ачып җибәрә. Сәлих Сәйдәшев әсәрләреннән башка халкыбызның мәдәни мирасын күз алдына китерү мөмкин түгел. Наемщик музыкаль драмасыннан Гөлйөзем ариясе яңгырый. Башкара Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе солисты, халыкара конкурслар лауреаты Гөлнара Байназарова. Oh
бірінші премия лауреаты, Татарстанның атқазаған артисті Артур Исламов. Композитор һәм пианист, Советлар Союзының халық артисты Рөстәм Яхин иҗатына мөрәҗәгать итәбез. Аның исеме татар музыкасы тарихында аерым бер сәхифә булып тора. Үзенең күп санлы җырлары, романслары һәм инструменталь әсәрләре белән ул халкыбызның милли музыка сәнгатенә зур өлеш керткән бөек шәхес. Әмма композиторны халыкка танытучы төп әсәрләре һичшиксез аның романслары һәм җырлары. Аларның саны 400-дән артык. Татарстан Республикасы гимнында нәкъ менә Рөстәм Яхин кие яңгырый. Аның сәнгать үрнәкләре безне мәхәббәт һәм матурлык гармониясе белән тулы гаҗәеп искиткеч дөньяга алып керә. Аның музыкасы күңелләргә мәңгегә барып ирешә, йөрәкләрне давалый. Ә хәзер Рәзик Вәлиев шигыренә иҗат ителгән «Кайт син миңа» исемле иң тойгылы романсларның берсе яңгырый. Башкары Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармония солисты, халыкара конкурслар лауреаты Гөлназ Гарифуллина. Gül
Rahmet. Güller sirkemde, tezemde, şiller şirkemde. Kalamadım yine eğlenip, yollarından ötep gitende. Güzel kavşak en kederli. Şırlanma,
мәдәниятен үстерүдә җырчы һәм композитор Сара Садыкованың фидака хезмәтен искә алмый мөмкин түгел. Актриса иң элек Татар Академия театрында беренче рольләрне башкаручы, ә соңрак опера һәм балет театры примасына әверелгән. Һәм 10 ел дәвамында әйдәп баручы җырчы булган. Ул тамашачыларны үзенең йомшак һәм моңлы яңгырашлы матур тавышы белән таң калдырган һәм аңа татар сандугачы дип исем биргәннәр. Композитор буларак Сара Садыкованың иҗаты җыр жанры белән тыгыз бәйләнгән. Алар арасында Җиргән чишмә, Казан кичләре, Үз илемдә, Беренче мәхәббәт, Әйтергә микән, әйтмәскә микән һәм башка бик күп әсәрләр халык күңеле түрендә. Иҗатының үзенчәлеге шунда ки, ул татар музыкасына фокстрот, блюз кебек заманча яңгырашлы ритмнар керткән. Ә иң беренче җыры 1942 елда Әхмәт Йөрикәйнең «Көтәм сине» шигыренә иҗат ителгән. Әлеге сәнгать үрнәге танго ритмында язылган. Башкара Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе солисты, Россия Федерациясенең атказанган Татарстанның халык артисткасы Резидә Галимова.
Yaşa
Vals turunda
Tutulsın yaşlık hislerim Çığlarıma koşup çığlasam Karşı düşmesin yüreğim Merhametimle çığlasam Benim durmuş sokağımdan Rizalar sınır tergen Ayrılığın devrelerinirsin Kabat baydığını güdergen Aşkın ol yürekte günde Urtaktan sızılıp atkanı Gençliğimde cırgaz soğan çağda Kuşlu cırlar sınır ormanın Baydın çağda sorma kuyularına Yanlarından engel bağrına Kırık eşik başlatır yok Çılarsın mı başı bağrına Kırlarsın mı yaşlık hislerimini Şırlarıma koşup çırlasam Karşı düşmesin mi yüreğim Merhametimle çırlasam Benim durmuş soluklarımda Rizalar sana ötergen Ayrılığın devrelerinirsin Kabat baydığını güdergen Benim durmuş soluklarımda Rizalar sana ötergen Ayrılığın devrelerinirsin Kabat baydığını güdergen Ayrılığın devrelerinirsin Kabat baydığını güdergen Ilgiz Zakiyev. Ozanlık ansambli. Sayın
Yıllar ağladım, kaldırdım azabı. Gel yıllar, gel parlak üzerime, yaldım sal, unutma yüreğime, çirkinler gülmesin üzerime, düğümüm kız benimle. Gel yıllar, gel parlak üzerime, yaldım sal, unutma yüreğime, çirkinler gülmesin üzerime, düğümüm üzme. Казахстанның атқазан артисті Артур Исламов. Қазан Нұр ансамблі. Сәнғат жетекшісі Қазақстанның халық артисті Нәсим Ильясов.
Хөрмәтле тамашачыларыбыз, безнең очрашу ахырына якынлашты. Бүген без республикабыз музыкаль мирасын бер өлешенә генә мөрәҗәгать иттек. Татар профессиональ композиторларның кайбер әсәрләрен тыңладык. Төп максатыбыз шушы байлыкны сакларга һәм киң тамашачыга җиткерергә. Киләсе буыннар да бу җырларны җырлап, әсәрләрне белеп, яратып үссеннәр. Александр Ключеревки, Гөлшат Зәйнәшева сүзләре. Туган җирем Татарстан. Gidelim